Менә җәмәгать шәш тарашханада утырдым. Күзәтеп утырдым инде. Ул эшләп утыра. Мен инде мазакладым хаттаны. Мен әйтәм, менә сине инде видео төшерсәм, хатта Түркменстаннан килерләр. Үзенең туган ягыннан, ягъни шәш алырга килерләр дип мазаклап ятам. Көлә, елмаеп тора. Анда килә, анда санда бик күп инде, анда сан түгел. Анда санда безнең менә урыс татар килә, бик еш шундый даими рәвештә керсәм төркмән малайлар гел шул киләләр, сөйләшә, күңелләшеп, алар гел сөйләшәләр. Бездә менә кеше сөйләшергә яратмый. Ул теге кемгә түнеп, белмим инде әйтергә. 100 грамм эчмәсә, татар кешесе бик артык сөйләшми дә. Яратмый ул бик сөйләшергә. Күңелләшеп алар тик бездә шәһәрдә, урамда чыртам, өндәми, сүмрәеп, күдрәеп йөриләр, менә ничектер күңелләшергә юк. Кайсы якларга барам? Инде базарны әйтмим дә, инде базарда алар теге урысча әйтмешли, досужий, алар вакыты күп, алар инде анда ишеп шыкканда сөйләшә. Бүтән кешене алыгыз, мәсәлән. Алар нигәдер очрашалар, артык сөйләшеп тә тормыйлар. Бердә күрмәдем менә. Урамда бит кеше сөйләшеп тормый инде. Аңлыйсыз? Менә кафелар бар монда. Түркмәннәрнең бар микән? Үзбәкләрнеке бар, берничә кафе. Таҗикларның берничә кафесі бар. Татар ашханасына бик кафесына йөрми халык. Элек булган иде. Ул вакытта ит дефицит иде. Шуңа күрә татар ашлары гел иттән торганга күрә, анда урыс та йөри иде рестораннарга. Инде кызганычка каршы шәһәрнең иске төбәгендә ул базар каршысында татар рестораны бетте, юкка чыкты, халык йөрмәгән күрә. Безнең халык ашарга бара, сөйләшеп утырга бармый, чөнки. Тагы берничә кафелар бетте. Берәү генә калды, татар ашлары анда имеш дим. Анда инде узып барганда мин күзгә ташлана. Анда ашлар уздыралар. Теге берәүне узатканда туй сирәк туй уздырган булалар. Ураза вакытны менә килә бит, уразанда авыз ачтыралар, шундый була. Булай татар килеп, әйдә татар ризыкларын авыз итим диме? Кызыксынмый. Әллә сыйфаты түбән, тәмсез малар, нигәдер бик исе китми. Сез инде күзгә алдына китерә аласызмы? Мәсәлән, Төркиядә, шул Истанбул шәһәрендә төрекләр үзләренең кафеларына йөрмиләр, үз ризыкларын белән тукланмыйлар, сыйланмыйлар. Бездә бөтен халык менә, хатта менә теге проспектта, теге якта проспектта Ереван дигәнме, Арарат дигән булган иде кафе. Мин аны безнең Шаян журналында язып чыгардым. Без менә Кавказда әйттем инде шуларның илен. Мәсәлән, анда бармы менә Казан дигән кафе? Татар булса, берничә татар ачтымы кафе, ресторан? Юк дип. Алар шундый тату, дружный урысча әйтмешли. Киләләр, берничә кеше шул ук бер-берсен табырга дип. Монда мәсәлән, менә бу якта, бу проспектта түрк кафесі бар. Тегендә проспектта бар түрк кафесі. Бу якта үзбәк кафе ресторанымы, тегендә үзбәк рестораны, монда таджик кафесі. Булай проспекттан барсаң, бер чакрымнан соң тагы үзбәк кафелары. Еш эчерсең. Чәй ичеп, сөйләшеп утыралар шунда кешеләр. Безнең элек шул юкка чыккан инде ул гадәт безнең. Шул Екатеринбургны ал. Мәсәлән, күңелле булыр иде. Әгәр дә мин барам анда, шунда укыган, мен инде кеше университетта, журфакта татар кафесі булса, шунда барып татарлар белән сөйләшеп, менә мин Татарстаннан килдем, анда ничек хәлләр дип сорарлар иде. Ичмасам, әле мин вакытында 89 елда Петербургка барган идем, шунда Карл Маркс исемдәге мәдәният сарайына бардым, татарлар белән очрашак, алар Нур гәзитен чыгара башла иде, чөнки 5нче елнымы патша манифесты рөхсәт биргәч алар чыгарганнар, шунысы аларны
уақытында тыйғанлар. Соңдан енді мен алар жыл 89 жылы шығара башладылар газетіне. Мен алардан бірнеше дистен алдым. Мына шушында майданда біздің милли харакатының активистлары ұйыштырған митинг. Шунда мен газетini тараттым. Татар енді өзінің 3 тиыннан алып 3 тиынға сатмас енді. Мен 5 тиыннан шулай әйттерге була. Шулай сатты мен аларны. Біраз ақша кірді юлына. Юл ақшасы қайтардым біраз. Ана неде Екатеринбург шәһәрендә сабантуй болса, ақшам жоқ барасы келе. Аптырағаш анда булды. Федераль сабантуйына бағышланған қабул етті губернатор Мишарин һәм сабантуй болды. Миңа киерге ышанмасыз, ул вакытта 10 ел булдым, 11 елмы киімім болмады, юнлі костюмдан болмады. Ақырында аптырап тұрмадым, енді мен бардым мәдениет сарайына, анда мені білелер. Татар милли киімні сұрап алдым да, алар мені мен шетелдерге барам, шул Молдова, Гагаузия жері де шунда барам, мәселен Түркияға барам, шунда шул татар милли ханский наряд деп атаған. Шуны мен имза қоям да, меңе берелер. Шаналар, мен шуны киіп, шунда жүрейм. Шуңа көре мен мында да бардым, шуны киіп. Анда да әлі мен вакилет бар Татарстаннан. Шунда бірәу шул Қазаннан келгенмел, шуннанмы? Шул Қазаннан келгендір. Мен ағаме айтам, мен Шаян журналына дегеш, ансы көрініп тұра деп, күлімсіреп кетті. Ол бүтән халық өз милли киімін кия ғұрурлана. Біздің халқыбыз бір-бірсін үртәп, киім болмады енді. Мен әнә шул университетте оқығанда біздің бірге түркім енді курста оқыған бір, ол мен ойлап тұрам маржа болмады. Ол менә шул тігі Иділ бойындағы халықлар бар, бірнеше халық. Шун бір халықтың кішісі болды, чөнки алар орыс болса нешіктір, алар қаршы тұрмай, ашу келмей, әміне шушы халықларының кішілерін негедір шулай. Мен аға телефон аша сөйлештім де, міне мен келіп шықтым, мен айтам журфакқа, сені көрмәдім. Мен айтам татар милли киімін уақытта Екатеринбург шәһәрендә Рәсәй федераль сабантуй узган иде. Шуңа күрә мен шул теге татар милли киімін киіп бардым да шуны турында әйткән идем. Ул көлгән булып, күлемсерәп, мине шул нәрсәсе бар. Аракы ичеп килсәң, исереп, ул сиңа алай карамасы күлеп менә, исереп килсәң. Менә милли киемгә күрдегезме ничек менә? Шуңа күрә бәлки безнең халыкта шулай әкрен азгандыр. Әнә мен анда әйтәм бит, вакытта шул уккан чакта шимбә көнне бәлки, әйе, анда зеленый роща дип атыйлар, миңа бір авылдашының малайы әйтәдер, я без монда татарский роща дип хатта атыйлар аны ди. Шундый алар анда биеп, Башкортстаннан районнан килгән егетләр, кызлар шунда гармон белән биеп, күңеләшеп кайтып китәләр. Анда булган иде хатта мари егетләре дә кызлар белән үзләренең теге урыс әйтә пятачок ди, шундый оештырып йөриләр иде. Шул Башкортстандагы татар районнарындагы егетләр, кызлар шул анда 8 март урамында кич белән гармон тартып җырлап кайталар иде, күңелле. Элек хатта кафеда булган, аны бетергәннәр, япканнар, газетләр булган, әйттем ничә тапкыр инде, аларны япканнар. Шул милли тормыш юк. Аны инде бу елларда барганда мен университетка барсам, Ленина 51 мен укыган бинада бір бүлмәсе шул татар студентлары белән Элемтәдә торган шундый бір эш алып бару, хатта бір ханым да бар икән. Эшлиме, аны кызганычка каршы барганда таба алмадым, булмады, ул ял итте. Сорашасын килгән. Кемдер әйтте, менә милләтче, менә мин әйтәсем килә, үземнең торган тулай торакта мин анда бір Төркиядән малайны очраттым да, элек торган мин тулай торакта. Аннан тотындым түрк телендә интервью алырга. Ничек яшисең? Ошыймы сиңа шулай дип, мин һәр милләт кешесе булса да, мин һәр милләт кешесеннән сорашып кызыксынам. Миңа һәммәсе кызык, сөйләсәләр, шун кебек һәр милләтнең кешесе миңа ничектер кайсы бигрәк тә рухи ягыннан, мәгълүмат ягыннан бай кешесе булса, ул мине шатландыра, менә белән әңгәмә оештырып,
шул видеолар ясарга яратам. Истанбул шәһәрендә күргән идем бер казакны, аны белән сөйләштем, сораштым. Тагы ни алар вакытында Төркиядән килделәр, Тумата ансамбле Татарстанга, шунда килгәннәр иде. Берсе казак кызы язып бирде, ниди руы, ниди кабилә, алар бездә авылдагы казак хатыны апа әйткән, кабиләләр хатта анда бар, ягъни племена, ру эчендә шулай дип, һәммәсен язган. Туганнарым менә шул безнең якта Оренбург өлкәсендә. Мен аны ул кагазны югалтып таба алмыйчы, ничә ел дәврендә соңдан таптым инде. Хәзер инде кирәге бармы, юкмы? Ул кирәккәндә шул кагазлар табылмый, соңдан вакыт узгач табыла. Әле мен Бакуга тапкыр бардым, ашыгыч рәвештә анда адрес телефоннарын югалтым, кайткач таптым, шул кебек. Шул әйтәсе килә. Аларны бер кеше әйтмит, нисен менә туганнарын әллә каялар, беләсезме? Ничә буын, аларда 15 буынга туган дип саныйлар алар, һәм бөтен руны туган ди, шуңа күрә алар бер ру икенче ру кешесенә өйләнергә дә рөхсәт юк. Шул ру, гафу итегез, шул руның вәкиленә өйләнергә дә ярамый, чөнки туган дип санала. Бүтән рудан ярый. Күрдегезме ничек нитә? Алар Барас әйткән булалармы, хак сүзме, юкмы? Бүтән рулар булса аларны яратмый дигән булалар. Менә ди, имеш үзен руын хөрмәт итәләр, алар якын күрәләр. Бездә әле менә Үзбекстаннан менә азан тавышы килә. Әле эшләми ул мәчет янында, шунда яңгырый шунда. Үзбекстаннан безнең туганнар, әни мәрхүм барып кайтадыр шул якка. Тик мөшвиката дип, нәрсә дип, шул бала чактан кулакка сеңеп, аңга сеңеп, хәтере безгә калган шул Бәләнбай нихәтле ул вакытта теге Сталин чорында аларны репрессия астына калганнар, ирләр, шуңа күрә алар качканнар шул якка. Кемдер әйтер ник алар ник киткәннәр. Менә минем Төстүбә, ягъни Солилец шәһәрендә 3 туган апам әйтә, ул үзенең туганнар ягыннан күп кеше репрессия астына эләккән, аны берсе ди киткән ди, анасынмы, атасынмы шул көн алып китергә тиешләр ди, тимер юл вокзалында ди, шунда ди бәхилләшергә барган алар белән ди, алар теге ниләр, Сталинның теге ниләр НКВДшник, аларны хатта шуны да утыртып алып киткәннәр ди. Күрдегезме ничек кыланганнар вакытта? Инде бигрәк канунны бузып, нитеп шулай, ул вакытта ин конституция дөньяда искиткеч шунда конституция кабул итеп, бөтен дөньяга менә яңгыраган СССР илендә ирек, мәсәлән, конституция, халык, бүтән кешеләр укып сокланганнар. Менә нинди конституция, ирек бирә халыкка, теләсәң сөйлә нәрсә теләгәнеңне, бөтен яктан ирек бирәләр дип. Ул вакытта шулай. Шул аны Үзбекстанга күбесе качкан, чөнки сакланырга дип. Азербайҗанга баргыз, анда исемләрне үзгәртеп. Менә мин шушында булдым, шәһәр советында депутат булдым вакытта. Дуга кыларга кирәк, хәзер торып торыгыз. Шул депутат булдык, анда берсе фамилиясе Украин фамилиясе. Исеме урыс исеме, әтисе исеме татарча. Сораган идек, ул сөйләде нәрсә булган. Әтисе вакытында Максютенко дигән. Күрдегезме? Максютенко. Каян килеп Максут бит инде ул. Максютенко. Ул ди вакытында репрессия башланган чакта ди, качкан ди Сибиргә ди. Туганнарны теге Сталин чорында инде теге утырткач, шуңа күрә ул шул Сибиргә качып, фамилиясын үзгәрткән, Максютенкога Максутов булган. Күрдегезме? Менә шулай. Менә шундый хәл булган. Шул бәлки таисир итә диме, влияние, шул дөресме икән, мин кулланам сүзне, менә дөрес мәгънәлеме? Таисир итә, ягъни влияние оказывает, мәсәлән. Шул менә безнең халык әллә шуна күрәме шулай ниткән ул, әллә үзе электән әйтәләр, кайсы халыкны менә дөньяда тараган дип. Дисперсный ди. Әйтегез, менә минем бергә редакция эшләгән урыс әйтәдер, бер ди яһуди ханымы ди, ширләп киткән, поезддан төшергәннәр дә, станциядә шифаханага урнаштырганнар ди. Ул ди әйткән,
очратсагыз, яһуд кешесен әйтегез, нәрсәдер тетя Сара фәлән шушында ята дип. Танымаган ди яһуд кешеләре ди, килеп ди, авторское право дип хәзер музыка кананда. Шул ди, төрле танымаган кешеләр килә башлады ди шифаханага, шунага төрле бүләкләр, ризык алып килә башладылар. Менә күрдегезме, ничек аларда менә. Бездә нигәдер юк ул менә берлек юк нигәдер. Әнә без инде булай инде теге татар конгрессы булганда төрле төбәкләрдән киләләр. Алар бик исе китмидер әле. Мин узган 2 ел элек, 2,5 ел элек узган Казанда, шунда берсе хатта нидән килгән. Анда нәрсә дип атыйлар әле, Америкада бик җылы җир, шунда ярым утраудан да Флорида шуннан. Шул татар хатының сөйләшәсе дә килмәде. Әллә курыкты бу барасы килер дип, әллә нәрсә дип. Менә бүтән милләт кешесе булса, сөйләшә. Бердә мин бит анда барсам да, мәсәлән бит буш кул бармыйм, мин анда баргач та ул миңа шул мәсәлән мин журналист буларак телефон шалтыратам да киңәш бирсен ичмәсәм, менә кайда монда урнашырга була. Анда киләләр, шул теге Калифорния алыгыз, минем редакция эшләгән чакта берсе килгән иде, бер менә Кавказдан, беләсез инде, милләте мусулман түгел инде, аңладыгыз инде, берсе шундый, алар гел шундый кичкенә генә дәүләт шунда. Шул әйтә, мин анда ни киемнәр тегәм ди, мине ди үзем ди матур тегә беләм ди, кием ди, костюмны, шуңа күрә мин шул теге илчелек, ягъни посольствога барганым ди. Шул кайта шунда барасым килә. Төп сәбәпне сораганнар иде. Мин әйтәм, хәерчелектә яшим. Ник хәерчелектә менә нинди яхшы костюм кигәнсең дигәннәр иде. Мин әйтәм, аны мин үзем тегәм дип әйттем ди. Шунда ди, шуласмы әйтәм, син үкенмисең анда баргач дип сорыйм. Ул әйтә, әйтем бар ди анда ди. Шул без яктан кеше китсә шунда ди, 2 кирпич аларга киңәш бирәләр, алып барга үзем белән ди. Баргач ди, башына бер кирпечләр суга да, нигә хайван, ахмак, мин монда килдем дип әйтә ди. Инде ничә ел узгач, 2нче кирпечне ала да, тагы башына суга да үзенә ди, әйтә башлый, ник ахмак элек монда килмәдем. Шул кебек менә алар шунда барып, үзләренең теге милләттәшләре арасында югалмыйлар. Бездә менә шул Америка Кушма Штатына алыгыз, анда аз түгел инде күп яши. Аларны андасында күрәсең, социаль шелтәрендә алар менә бер бәйрәм я сабантуй уздырган була. Алар бармы менә бер-берсенә йөришеп, менә ничә кешене берәм, абзыйны бер беләм, вакытында менә монда фән хезмәткәре ул якка китте. Мин аңладым инде, малайлары икәү дә хатыны вафат булган инде, малайлары икәү дә америкалы кызларга өйләнгәннәр инде. Анда-санда киләдер, ул бер үзе шул йортта тора, инде матди ягыннан хәерче түгел инде, менә сөйләшергә бер дә язганын укымадым. Менә бездә шул татарлар килеп чыкты, шулай дип. Ничә тапкыр профессорлар килде, әллә кемнәр килде. Мин электә 80нчы ел ахырында алар белән редакция килеп, алар белән очрашкан, монда шәһәргә килгәндә, алар визитларын, берсе Рифат Таби, хатта профессор, ул Нью-Йорк технология институтында эшләп ята. Таг кемнәр? Белмим, алар йөршәме татарлар? Минемчә юк. Алар менә бүтән халык бар. Менә монда да менә шул әйтәм бит, чәч тарашханада мин сөйләгән башында. Килеп тик чыкмый аталар, сөйләшеп тик күңеләшеп үз телендә. Бездән менә хәзер күз алдына китерә аласызмы? Безне татар бер якка барыр да, анарга килерләр шул бүтән татарлар. Шунда алар үз телендә рәхәттән сөйләшә. Юк, хәзер тотына менә яратмас әле теге Петербург шәһәрендә мин Карл Маркс исемендәге мәдәният сарайынан без чыкканда, мин Татарстаннан булганга күрә татар телендә авыз тутырып сөйләшә идем. Алар мине урамга чыккач тыя башладылар, кычкырып сөйләмә, урыс теленә күч. Хәзер безне менә монда хәзер бәйләнә башлады. Күрдегезме? Мин аларны мактаганым, метрода китеп барганда, мин әйтәм, без үзара татарча сөйләшәбез. Менә моннан ничәнче елны без бардык, 89нчы ел. Шунда метрода китеп барганда, мин педагогия институтының худграф дигән факультет, шуның егетләре белән метрода китеп барганда татарча сөйләшәдек. Берсе борылып, кырын карамыйдыр. Мин әйтәм, булар бик ипле, культурный шәһәр,
халық та культурны менә берсе дә әйтми. Юк ди, менә куркабыз ди, сөйләшергә үз телебездә ди. Менә ул килә дә берсе дә анарга әйтми бит, менә монда ник син урысча сөйләшмисең? Әле вакытында мин редакция эшләгәндә мине тиргиләре соңгыдан ярый 90-нчы еллар барганда Аллага шөкер үзгәрде тормыш. Элек мин шул редакция мине теге комсомолны язып торганга күрә күрше бүлмәгә чакырдылар да, анда теге мастер типография шул телефонна чакырды. Шәһәр комсомолның җитәкчесе берсе шул телефоннан без сөйләшәбез татарча. Тагы музыка менә без авторский правник шук нитеп торалар, башка торып менә шул керәдә шул музыка бәйләнәләр безгә шулай. Шунасын теге ни? Шул телефоннан теге мин белән татарча сөйләшәм, мен инде мәҗбүри инде татарча сөйләшәм. Шунасын бу марҗа миңа бәйләнә башлады. Марҗа түгелдер, бүтән милләттәдер. Алар бит бер телдә. Алар әле теге Сталин вакытында Сталинны Ленин җибәргән Орджоникидзе белән Кавказга. Алар анда бүтән милләтләрне кысып кайткан, Ленин язган малоросом или нәрсә дип әйткәннәр, шул теге обрусевшим свойственно пересаливать по части национальной. Шул кебек урыстан да ашырып җибәрәләр. Урыс кайсы вакытта өндәми, әнә редакция безнең туган ягымда телефоннан сөйләштем, ул марҗа бер сүз әйтмидер. Белоруссиядән килгәнме инде, аңладыгыз инде. Элек баш мөхәррир булган, килеп бәйләнеп ята миңа. Шурасын мен әйтәм, нинди бәйләнәсең, ни сәбәпле? Менә яныңда утыра кеше аңламый ди. Теге әйтә, мен ул кирәкми дә сөйли бирсен ди. Бергә редакция эшләгән бер марҗа. Шуңа күрә әйтәс килә, без кайсы вакытта менә аңламыйча урыс телендә сөйләшкәч уйлыйбыз. Юк. Ул бүтән милләт кешесе була, урыс телендә сөйләшкән күрә, алар шуңа күрә үз телен белмиләр. Шуңа күрә бәйләнәләр безгә. Ник урысча сөйләшмисең дип. Ничә тапкыр менә Украин фамилиясе белән анда редакция бер кеше үзе бәлки шул милләттәндер. Мин аны Одессада йөргәндә ишетмидерим. Менә монда редакция урамда мин бер ризык алдым да, татар малаяны кертеп казакча мазаклап же дим, ягъни аша. Теге миңа бәйләнде бит, урысча сөйлә дип. Үзе Украин фамилиясе белән йөри. Без аны менә шулай нитәбез. Миңа шул берсе дә редакция эшләгән бер марҗа, соңдан менә шушы теге Беларусь милләтеннән бер ханым турында әйтте, фамилиясын безгә рәнҗеп йөрмә дип аңлаттырды инде. Ул ди урыс түгел ди. Урыс түгел, урысларга яман уйлама ди. Шуның кебек мин әйтәс килә, без кайсы вакытта ул бу телдә сөйләшкәч уйлыйбыз. Юк, ул менә шул нәрсә әйтәс килә. Курка кеше Одессада китеп барам мин. Үз телендә сөйләшкәне абыйым Одессадагы ни трамвайда тыйды, бер сүз генә татарча ычкынган икән аны. Ул куркак шундый. Куркак мине тыя башлады. Шунасын аларның теге огород бар, шунда эшләгән ик, шунда мин татарча сөйләшә башлаганым, ул анда мине тыя башлады. Менә күрдегезме? Хатта үзеңнеке. Булар килеп монда рәхәтләнеп үстендә сөйләшә. Менә без бит әйтмибез анарга. Әйт, безгә аңламыйбыз. Шул теге, шул горкомдагы егет белән сөйләшкәндә телефоннан синең ни кайгың бар дисәм, бәлки син мин турынан сөйләшеңдер. Мен әйтәм, сиңа кирәкме инде ул менә сине горкомдагы эшләгән егет инде сине беләме, кызыксынамы инде? Сине үзең әллә кемгә куйма. Шул бәлки мин турына бер нәрсә яман сөйлисез ди. Шул вакытта бәйләнергә буладыр, яхшылап кына ачуланып. Нәрсә таптың, нинди сәбәп монда? Ул сине белми дә кем икәнеңне. Имеш мин бәлки мине сөйләп яманлап торасыз ди. Шуны әйтәс килә. Безне ничектер кыю түгел халкыбыз. Кыю түгел. Әле шәһәр дим. Ил җитәкчесе дә әле килеп Казанга 1000 еллыкына башланган тантанада күп ничә минут татар телендә чыгыш ясады. Анарга нигә бәйләмәделәр, кемдер ник урысча әйтмисең дип. Бер дә бәйләнмәделәр. Интернетны табыгыз аны. Бар ул анда. Казанның 1000 еллыгына башланган тантанада татар телендә чыгыш ясады ул кагаздан укып. Казанның 1000 еллык әһәмиятле нәрсә дип, шулай нәрсә әйтте. Аны шулай киләләр безнең Татарстанга, ни татар җырлары башкарып китәләр. Премьер-министр Айбулбулым дигән төркем бар, премьер-министр. Шул татар телендә Айбулбулым җырны башкарды, хатта тагы кайсылары бар. Юк, бездә нигәдер
кеше ояла, үз телендә рәхәтләнеп сөйләшми, әнә алар кафеларда тотар утырмый. Әнә булса, шул тегеле кафелар бар, анда килеп аракы эчеп утыра ул, исереп шунда сүгенеп утыра, килеп бер вакытта стакан атып китте. Урамда исереп, менә мин китеп карам, менә шушы җирдә миңа килеп бәйләнеп исереп бер шишаны эчкән, икенчесен аша алмый, миңа бәйләнеп ята, ахырып ята, аш ди, әйтерсең мин аның мине бурчым бар аның алдыннан. Җәмәгать, бу да вакыт күп алды. Яри, тамамлыйм, бәлки, бик күп сөйләдем. Ни әйтәс килә? Бер качанда кешене минемчә гаепләргә ярамый. Ул шул телдә сөйләшкәнгә күрә, ул тел милләт кешесе дип уйлап булмый икән. Ул бүтән милләт кешесе үз телен югалтып, үз теленә хөрмәт итмичә, бүтән телдә сөйләшеп, шул милләт кешесе итеп үзенә ләкмә куеп, кайсы вакытта әйтә. Мин аны менә редакция эшләдем, мен анда, мәсәлән, бер кайчанда милли яктан менә шул 90 елларда бәхәс булмыйдыр бездә, бер кайчаннан бәхәс булмыйдыр. Без рәхәтләнеп үз телебездә сөйләшә идек, анда татарлар безгә берсе килеп бер сүз әйтмыйдыр. Менә шул теге кайсы вакытта бүтән милләт кешесе килеп урыс телендә инде тырыша нәрсәдер синнән таләп итәргә. Ул минемчә нәрсә дип әйтергә инде, провокация үзенә калса, нитә, менә шул депутат чагымда тикшерәдер, менә бер кибеткә кердем, ике теллек юк икән, анда язмаганнар сорый башлаган, мине милләтче дип бәйләнде. Мен әйтәм, менә бүтән шул теге Идел буендагы халыкларның кешеләре никтер бәйләнә, шулай дисәм көлеп җибәрде, мордва хатыны булып чыкты. Я берсе микроавтобуста китеп барам, пардон дип утырган урыныма бәйләнә башлады, нигә урысча әйтмәсең дип. Мен әйтәм, беләсеңме, менә я мордва, я чуваш, шулар бәйләнә, миңа урыс бәйләнмый дисәм, ул тотты да көлеп җибәрде, тагы нидә, мин чуваш дим. Мен әйтәм, күрдегезме? Үз телегездә дә сөйләшмисез, безгә дә бәйләнәсез. Ник менә үзем илемдә мин сөйләшә алмыйм әллә? Менә конституциядә язылган минем хакым, хукукым бар, анда мин үз телемдә сөйләшергә миңа рөхсәт. Нинди кануннарны мин буздым, мәсәлән, үз телемдә сөйләшеп? Шул пардон дигәнгә миңа бәйләнеп ята, урысча сөйлә дип, күрдегезме? Шундый кеше бар инде. Җәмәгать шуңда, мин аны урысча әйтәрим. Мен әйтәм, безгә кирәк иң беренче, үзебезгә кирәк бу телне өйрәнергә, белергә, бүтән халыкларга хөрмәт белән карарга, әмма үз телеңне иң беренче теге әйтерсең, бүтән кешеләр аналарны хөрмәт ит, әмма үзеңнең анаңны иң беренче хөрмәт ит. Шуң белән тамамларга рөхсәт булса, тамамлый менә. Сау булыгыз.